Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Бүгін Улы Бәйрәм Татарстан Республикасы көне. Шул уңайдан президент Рөстәм Миңнеханов республика халкына мөрәҗәгать итте. Бу бәйрәмне без республикабыз өчен горурлык хисләре тоеп, килер көннәргә якты өметләр белән каршылыйбыз. Татарстан үзенең иҗтимагый сәяси тормышындагы тотрыклылык, төрле милләт һәм дин вәкилләренең дуст тату, тыныч яшәве, җитештерү өлкәсендәге киң мөмкинлекләре, булдыклы, эшлекле шәхесләре белән мәшһүр. Без бердәм булуыбыз һәм киләчәк турында кайгыртуыбыз белән көчле. Ихлас күңелдән һәр берегезгә сәламәтлек, бәхет һәм иминлек, күңел күтәренкелеге, сүрелмәс яшәү дәрте телим. Бәйрәм мөбарәк булсын диелә Рөстәм Миңнехановның котлавында. Бүген башкалабызда бәйрәм тамашалары уза. Казан гаилә үзәге янында бу минутларда мотофестиваль башлана. Мотоциклчылар колоннасы 1 май мәйданына һәм ипподромга кадәр бара. Камал театры каршында сәгать 11-дә уйнагыз гармуннар бәйрәме башлана. Онда катнашучылар Бауман урамына 1 май мәйданына бара. Ә сәгать 12-дә кунакларны Казансу яр буенда милли кием фестиваленә көтәләр. Сәгать 2-дә Иске Татар бистәсенең Каюм Насырый урамында Казан сөлгесе фестивале. Ипподромда Татарстан президенты призына ат спорты ярышлары старт ала. Кичке 8-дә Кремль урамындагы сәхнәдә татар һәм рус телләрендә бәйрәм концерты була. Бәйрәм тамашалары турындагы барлык мәгълүматлар Казан мэриясе сайтында урнаштырылган. Бүген Казанда җәмәгать транспорты эш режимын якшәмбе көн графигы буенча төнге сәгать 12 яртыга кадәр озайта. Экранда күрсәтелгән маршрут автобуслары декабристлар урамы аша эш көне графигы буенча йөри. Метро поездлары эш көне графигы буенча сәгать 9-дан алып төнге 12 яртыга кадәр йөри. Республикада агростартап грантын алуга проектларны сойлап алу конкурсы тәмамланды. Барлыгы 152 гариза бирелгән. Шуларның 6-сы быел теркәлгән шәхси эшмәкәр. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, конкурс комиссиясе икътисади яктан нәтиҗәле 60 проектны сойлап алган. Алар тиздән авыл хуҗалыгы продуктларын җитештерә башлый. Быел ук байтак эш урыннары булдыралар. Сөтчелек тармагы буенча грантны 24 кеше җиңүче булды. Аларга 73 миллион сумлык ярдәм бирелә. Ит җитештерү өчен 22 кеше 66 миллион сумлык грант откан. Сарык, ат, кош-корт асраучыларга, балык үрчетүчеләргә, бертөкле культуралар, яшелчә, җиләк-җимеш үстерүчеләргә дә булышканнар. Казан илнең спорт үзәгенә әйләнде. 2022 елның август айында башкалабызда волейбол буенча дөнья чемпионаты була. Уеннар Россиянең 10 шәһәрендә уза. Казансу яр буенда башкаланың волейбол командалары иптәшләрчә уеннар үткәрде. Тагын бер елдан дөньяның иң яхшы спортчыларын лаеклы кабул итү өчен әзерлек эшләре башланды. Татарстан спортында волейбол ярышларында бу яңа көтелгән вакыйга. Без аны көтәбез. Рәхмәт безгә ышанып менә Казанны керттеләр шушы 10 олы шәһәрләр арасына. Bütün дөнья волейболистлары җыелышып, менә шулай итеп үзенең спорт яратуын күрсәтергә тырышалар. Татарстанлар әзерләнә. Безнең инде материальный база дип әйтәбез, спорт площадкалар, дворецлар, волейбол центры әзер. Нәрсәдер яңартабыз, нәрсәдер анда уңайрак иттерәбез. Ләкин безнең әзерлек бар. Безгә хәзер команданы әзерләргә кирәк. Изге Мөхәррәм айында Буа районында 63-нче мәчет үз ишекләрен ачты. Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы җитәкчесе Марс Алиев ярдәме белән Иске Тинчәле авылында Аллах йорты ачылды. Авыл халкы белән беренче намаз тавышларын хәбәрчебез Айзилә Батырханова да тыңлап кайтты. Илаһи азан тавышы яңгыраган яңа мәчет изге җима көнендә авыл халкын иман нурын иңдерергә чакыра. Улысы да, кешесе дә бүген Аллах йортына ашыга. Моннан 1 ел элек булачак мәчетнең нигезенә дуга укыла. 1 ел төзелеш эшләре бара. Урыны да бит ичраклыгына сайланмаган. Бу иганәче Буа якташлык җәмгыяте әгъзасы Марс Алиевның туган нигезе. Авылның менә шулай таралып бара торган вакытында менә шундый мәчет төзү безгә стимул. Үзебезнең
туган авылыбызны исән саклап калырга кирәк. Кемдер аларга таш куеп йөрергә тиеш түгел. Әйдәгез без бергәләп, менә шундый инициатива белән башлаган иде бер ел элек. Менә шулай уйлый торгач, хыяллана торгач, менә шундый мәчет төзергә булдык. 350 елдан артык тарихы булган Иске Тинчәле авылын динле халык дип ышанып әйтергә була. Элек тә биредә 6 мәчет эшләп килгән. Бүгенгесе көндә бу авылның икенче мәчете. Авылыбызга инде ике мәчеттән дә ике мәчет манарасында азан нуры ишетелеп тор иншалла. Халкыбызга иман нуры дип ышанабыз инде. Авылыбызда бүгенгесе көндә 60лап ир-егет бар. Шуларның инде көндез йөрибез инде көндез һәр көнне 7 кеше йөри намазга. Һәм инде 12, 14, 15 кеше була инде җума көннәрендә. Менә алда көннәрдә авылыбызның халкының иманларын куәтле кылын. Менә шул мәчетләргә иншалла килерләр дип ышанасып калабыз. Данлыклы шәхесләрнең исемен мәңгеләштерү максатыннан мәчеткә ТАССРның халык комиссарлары советы рәисе булып эшләгән Кыям Абрамов исеме бирелә. Кыям Абрамов шушында туган, 30-37 елларда эшләгән, Совнарком председателе булып, инде без аның истәлекле югалып калмасын әле шундый исемле кеше Татарстанга бик зур өлеш керткән. Менә шушы кешенең исеме югалмасын, аның эшләгән хезмәтләре авылның бер горурлыгы булып торсын дигән шарттан бу мәчетнең исемен Кыям исемен бирдек. Мәчетнең гомуми мәйданы 120 квадрат метр, биеклеге 27 метрны тәшкил итә. Проект авторы тамырлары белән шушы нигездән чыккан архитектор Рөстәм Гыйлметдинов. Төзелеш эшләрендә Иске Тинчәлеләр һәм Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре бик актив катнашкан. Бүген аларның һәрберсенә рәхмәт әйтелде. Мәчетнең булуы авылда, ул һәр вакытта киләчәк буынны тәрбияләүдә үзенең зур өлешен һәр вакытта керткән һәм кертәчәк. Шуңа күрә дә мин телим менә шушы мәчетнең нигезләре нык булсын. Казандагы Мәрҗәни мәчете имам хатибы Мансур хәзрәт Җәләлетдинов тарихка күз салып, Марс Алиевны меценат Ибрахим Юнысов белән чагыштырды. Заманында ул да бит мәчет салдырып, Шиһаб Мәрҗәнине хәзрәт итеп билгели. Кыям мәчетенә исә имам итеп Хадиятулла Вазих улы билгеләнде. Хатırизм 90 елларда безнең дәүләтебез Татарстан флаг кабул итте, шулай бит. Төче булды, нәрсә синең дус флаг дигәндә. Флаг эшләде ул. Менә флаг әйләнеп тора икән, димәк бу Татарстан, бу дәүләт монда татар дигән халык яши. Шулы кирәүштә мен кабул итәм менә бу мәчетне дә. Әгәр дә менә бу мәчет бар икән, димәк бу авыл яшәячәк. Менә бу мәчетнең манарасы ничә тәрәзәгә карап тора. Һәм ничә тәрәзәдән бу манара күренеп тора. Димәк, әле кеше иманга килмәгән булса да, иртәблә торгач ул бу манараны күрә, айны күрә. Димәк, ай эшли мәчет эшли. Шуңа күрә мин Аксакаллар шурасы рәисе буларак һәм шул вакытта менә бу авылда туган шулар миңа бик шат. Халыкның бик матур мәкале бар. Халыкның яшәешен беләсең килсә, аның тормышын күрәсең килсә, әйтәләр аның зиратына барып кара. Менә бүген безнең инде зиратларыбыз чиста, халыклар кайталар. Шул ук вакытта шушы кичкенә авыл булса да, ике мәчетебез эшләп тора. Мин инде бүген шатланып туган нигеземә кайттым. Шушы мәчетнең ачылышына иң беренче әйтергән авыл халкына, аны төзүчеләренә һәм спонсорларына шушындый мәчетне төзергә булышканнары өчен әлбәттә мәчетебез озын гомерле булсын. Мәчетләр булса, зиратлар чиста булса, әлбәттә авыл яшәр дип беләм. Тантаналы ачылыштан соң авыл халкы яңа мәчеттә беренче илә намазын укыды. Айзилә Батырханова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы Милли музее үзенең җәйге сәхнәсендә тамашачылар өчен төрле программалар әзерләп һәр даим тәкъдим итеп тора. Чираттагысы татар композиторы, пианист Рөстәм Яхинның тууына 100 ел тулу уңаеннан оештырылды. Әлеге матур тамашаны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та карап кайтты. Кешелек тарафыннан музыка уен кораллары бик борынгыдан уйлап чыгарыла башлаган һәм бүгенге көнгә кадәр әлеге музыка уен кораллары кулланышта тора. Татар халкының биек талантлары уйнаган музыка уен кораллары милли музейларда саклана. Рөстәм Яхинның 100 еллык юбилее уңаеннан милли музей музыка уен кораллары күргәзмәсе дә оештырып, тамашачыларыбыз хузурына тәкъдим итте. Әлеге күргәзмәдә виртуоз гармунчы Фәйзулла Туишев гармуннары
уенчылары, бийик композитор Нәҗип Җиһанов уйнаган домра, легендар дирижер Натан Рахлин коллекциясеннән музыка уен кораллары һәм, әлбәттә, Рөстәм Яхин уйнаган рояль куелган. В концерте сегодняшнем пафоса не будет. Әлеге проект көтелмәгәнрәк укылышта ачылачак. Рөстәм Яхин безнең өчен зур үрнәк шәхес, ләкин бүгенге кичәдә Рөстәм Яхинның әсәрләре генә түгел, Салих Сәйдәшев, Нәҗип Җиһанов, Александр Ключеров, Рәшид Калимуллин, Сәйяр Хәбибуллин һәм башка композиторларыбызның әсәрләре джаз форматында яңгыраячак. Ни өчен шулай? Чөнки әйбәт музыка, Рөстәм Яхин әйткәнчә, аңлатсак, яхшы музыка ул һәр чорда да яхшы булып яңгырый. Тамашачыларыбызга икенче яңгырашта ишеттерәсебез килде. Рөстәм Яхин күренекле композитор, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, татар композитор мәктәбе үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Ул күренекле камера вокаль һәм камера инструменталь музыка остасы, татар җыры һәм романсын, милли характерлы инструменталь миниатюра жанрларын яңа дәрәҗәгә күтәрүче. Бүгенге көндә Рөстәм Яхин иҗаты татар милли классикасы, ә аның исеме исә милли тарихның бер өлеше булып тора. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татар дөньясына бик күп талантлар биргән Арчада беренче тапкыр әдәби Сабан туе узды. Әдәби Сабан туе Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулу уңаеннан Татнетны үстерү фонды һәм Татарстан язучылар берлеге тарафыннан Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оешты. Чараның төп бәйгесе әдәби көрәш. Ул әдәби Сабан туе алдыннан бер атна дәвамында онлайн форматта барды. Бәйгедә 50-гә якын кеше көч сынашты. Алар арасыннан сайлап алынган финалистлар Сабан туе мәйданында үз осталыгын күрсәтте. Биредә күп кенә уеннарга әдәби яктан үзгәреш кертелде. Милли эшләнмәләр, китап сату нукталарында эшләде. Арча кабул итте бәйрәмне, тырыштылар. Һәм чынлап та менә зур Сабан туе итеп җыелды монда халык. Бу Казанда уздырылган бәйрәм. Бу халыкчан бәйрәм. Халык арасыннан үсеп чыккан бәйрәм. Аны дәүләт уйлап чыгармаган бәйрәм ул. Әдәби марафон. Татар матбугаты ниләр яза? Бу турыда журналист Миңназим Сәфәров күзәтүе. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итәбез. Шәһри Казан газетасы җәмгыятебезнең авырткан җиренә тия торган теманы беренче битенә чыгарга булган. Кимсетмәгез әтиләрен дигән язмада сүз Россия Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгының илдә тагын бер бәйрәм көне ясарга тәкъдим итүе турында бара. Баксаң күрсәң, дәүләт чиновниклары шул рәвешле ирләрнең абруен күтәрмәкчеләр икән. Янәсе ноябрьдә әниләр көнен билгеләп үтүебез белән без ирләрне икенче урынга калдырабыз. Ир кеше табигатьтән лидер. Ата кешегә акча эшләргә мөмкинлек бирегез. Тапкан акчаны гаиләгә кертергә мөхит тудырыгыз. Ә елга бер әтиләр көнен үткәрергә кем дә булдыра аны? Бу минем сүзләр түгел. Ә психолог Владимир Кудрявцев сүзләре. Ләкин мин бу фикер белән тулысынча килешәм. Дин буенча яшәсәк, көн сайын әтиләр көне булыр иде. Чөнки балалар әти сүзеннән чыкмас, аны тыңлар иде дип тәстәгән җырчы Ишбала әнисе Венера Шәмиева. Югарыда утыручы түрәләребез һич югы халык сүзенә колак салсыннар иде дигәсенә кала. Пенсиягә чыккан журналистлар ничек яши икән дигән сорауга да шул ук Шәһри Казан газетасы җавап эзләгән. Гомерен журналистикага багышлаган Вазык Фатыйхов бу сорауга Аллага шөкер, лайыклы ялның рәхәтен, файдасын күреп, тормыштан тәм табып, иҗат итеп яшәгән көннәрем дип җавап кайтарган. Язмадан аңлашылганча, каләмдәшебез пенсиядә мал асрый башлаган. Мунчасы бер кесе бәйләүне дә кәсеп иткән, кош-кортта тота икән. Аллаһ Тәгалә аны һәм калганнарыбызны ярдәменнән ташламасын иде. Быел бәрәңгесез калмабызмы? Җәй буе яңгырга тилмергән бәрәңге бакчаларында ниләр бар? Урыннардагы халыкның фикере нинди? Ватан Татарстан газетасы әнә шундый сорауларга җавап табарга тырышкан. Җаваплар төбәгенә һәм андагы кешеләрнең тәрбиясенә карап аерыла. Берәүләр уңыш юк, утыртырлык та чыкмас ахыры дип зарланса, булганына шөкер итүчеләр дә җитәрлек икән. Бу турыда мин дә сеңлемнән сораган идем. Җавабы мондый булды. Бәрәңге ишелеп булган елны да без аннан әллә ни файда күрмәдек. Шалкан бәясен алып киттеләр. Терлек асрамагач безгә 200 капчыга да бик җиткән. Бәрәңге белән генә яши торган заман түгел. Чыннан да ил белән күтәрә торганы алай авыр түгел. Кешедән аерым кайгы хәсрәт бирмәсен дип телиләр иде безнең әниләр. Шулай була күрсен.
Бәрәңгенең азлыгына түзәргә була, әміне авылларда укытучылар җитмәүен ничек күтәрергә? Сез иң күркәм кеше икәнсез дип мәдхия җырлаган укытучыларны бүген татар авылына бары тик зур хезмәт хакы түләп һәм йортлы җирле итеп кенә җәлеп итеп була дигән нәтиҗәгә киләсең. Шул ук Ватан Татарстан газетасындагы проблемалы язманы укыганда. Һәр яктан да мәгълүматлы, ярдәмчел, тыйнак халык артисты, профессор, үз мәктәбен булдырган Миңгол Галиевка шушы көндәрдә 80 яшь тула икән. Аның газета журналисты белән эшкерсез әңгәмәсе күңелдә өмет чаткыларын тергезеп җибәрә, яшәргә дәрт өсти. Һәр кайсыбызга да Миңгол абый кебек кешеләргә кирәклегебезне тыйып яшәргә насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз. Бәйрәм белән.